Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген алтын көз айы тормыш көндәлегенә бердән 2-5-лене тагын бер хөрмәтле милләттәшебезгә куячак. Николаевка районы Әхмәтле авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аблатипова Зәкия Айсә кызы матур юбилейын каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рөстәм, өлкән кызы Илгизә, кече кызы Лилия, оныклары Ләйсән һәм Гүзәл, әнисе Рушания апа котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебез 1966 елның 7 ноябрендә бабабыз Айсә һәм әбиебез Рушаниянең 3нче баласы булып якты дөньяга аваз сала. Бүген инде үзем 83 яшендә булган чакта баламның бу матур юбилеен аның белән бергә каршы алырга булган мөмкинлегемә бик шатланам. Сиңа балам бары 8 яшь булган чакта гына бик авыр югалту кичереп, сез ятим, мин парсыз калып, әтиегезне мәңгелеккә узаттык. Шул чак ничек кенә авыр булса да сезне аякка бастырырга тырыштым. Һәм бар тырышлыгымның бушка булмавын бүген аңлыйм. Сез минем таянычларым да, ышанычларым да булдыгыз. Аеруча син, кызым, кечкенәдән үк бик тырыш булып үстең. Бүген дә мине үз ярдәмеңнән ташламыйсың. Мин синнән бик риза булып, аналар аяк астындагы булган җәннәтләр насыйп булсын дип дуга кылам. 1984 елда мин үземнең җанымны гомерлеккә юлдаш итеп, гаиләгә беренче өлкән килен булып китердем. Аны бар да бик яратып, үз кызлары сыман кабул иттеләр. Олы мәхәббәтебезнең билгеләре булып 2 татлы кызларыбыз да туды. Гомере буе бәлки мин кытгый булып сине кайвакыт рәнҗеткәнмендер дә, әмма син бер кайчан да сүземнән чыкмадың. Яшьтән үк хатын-кызның урыны өйдә диюемне тыңлап, һәр вакыт балалар тәрбияләп, өебездә җылылык булдырып, гаилә учагыбызны чын хатын-кыз буларак саклап килдең. Моның өчен мин сиңа рәхмәт укыйм. Гомере буе безнең өйдә кунаклар күп булдылар. Синең тәмле иттереп пешергән ризыклар белән сый тулы табын артында рәхәтләнеп сөйләшергә сүзләре дә, теләкләре дә табылды алтыным. Рәхмәт сиңа матур тормышым, тыныч җаным өчен. Кадерле әнкәебез, без дә бу сүзләрне дәвам итеп, сине ихластан матур юбилеең белән котлап китер идек. Син безнең бар яклап та олы өлгебез. Без бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Гомере буе ана назын мулдан татытып, бәхетле балалар буларак яшәдек. Бүген кайчак көндәшеп тә куябыз, чөнки син үз мәхәббәтеңне кызганмыйча хәзер татлы оныкларыңа бүләк итәсең. Юбилееңдә барыбызның да теләге бер генә: саулыклы, озын гомер. Син исән булсаң, безнең гаиләбез тулы һәм бәхетле булыр. Барыбыз да сине бик яратабыз, газизыбыз. 2-5-ле синең билге, килде юбилей сезгә. Нинди шатлык бу, Аникай, никадәр бәхет безгә. Кытлар өчен теләкләрне әткәй, әби юллаган, бала оныкларың бүген һич тә читтә калмаган. Куанычлар тулы капчык, сәламәт тулы сандык китерербез диеп сиңа уйланып кына калдык. Нинди генә теләкләрне җиткерсәк тә аз булыр. Бүген өебез эчендә дус, туганнарың тулыр. Лаеклы бу 5-леләргә чын хатын, газиз ана. Ни кадәрле игелекләр кылдың син санап кара. Юбилеең котлы булсын, яшә әнкәй 100гәчә. Гомер буе япь-яшь кал син, яңа 18дәгечә. Хөрмәтле Зәкия Айсиевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
достарың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп. Тагын, тагын, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган диктәдерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган